Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта Игенчеләр алдына яңа бурычлар куела. Бу хакта Биектау районына җыелып сөйләштеләр. Комганчылар авылы яңа клублы булды. Арча районыннан безнең репортаж. Умартачылар кышында кул кушырып утырмый, Күкмаралылар Мәскәүгә барырга әзерләнә. Һәр курчакка аның кул җылысы салынган. Илсияр Мустафинаның бу шөгыле төрле фикерләр уята. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Кырышлары тәмамланып килә. 2020 ел игенчеләр өчен хәер хаклы булды. Киләсе елларда игенчелек тармагында уңышны арттырып, чыгымнарны киметү бурычы куела. Моның нечкәлекләре хакында Казан авыл хуҗалыгы машиналары җитештерүче оешмага җыелып сөйләштеләр. Беренчедән, республикадагы ачы туфраклы җирләргә извест кертү мөһим. Ачы туфраклы җирдә үсемлек туклыклы маддәләрне үзләштерә алмый. Нәтиҗәдә тамыр системасы зәгыйфләнә. Икенчедән, уңышны формалаштыру белән идарә итү төшенчәсен тормышка ашырырга. Моның өчен беренче чиратта эреме ясау үзәкләре булдыру кирәк. Эреме ясау үзәге үсемлеккә кирәкле маддәләрне аерым төгәллек белән кушачак. Ә инде әзер эремәне вакытында басуларга кертү өчен хуҗалыкның үзйөрешле сиптергече булса яхшы. 2021 елдан мондый төр техниканы хөкүмәт субсидиялый башлый. Аның ни рәвештә башкарылачагын киләсе язмада хәбәр итәрбез. Ваше появление для нас это большая, скажем так, удача, это большое спасибо. Бүген Казан Сельмаш оешмасы игенчелектә әйдәп баручы хуҗалык җитәкчеләрен киңәшмәгә җыйды. Шунсыз булмый, чөнки республикада бөртек игүчеләр алдына саллы бурычлар куела. Чыгымнарны 10%ка киметеп, уңышны 10%ка арттырырга. Узып баручы ел игенчелек өчен кулай булды. Әмма һава шартларының чыгымлаган чаклары да була. Ләкин һава шартлары гына уңышны ясамый, кайда технология бар, шунда уңыш бар. Менә 21 елга битендә алдагы елга әзерлек хәре башланды. Көзге культураларны чәчтек 500 мең гектардан артык. Бу үсекендә зәп көзге җир эшкәртүләр тәмамланды. Бөртекләребез салып куелды. Һәм менә алга таба мин әйткән фикерне, үсемлекләрне тәрбияләү, үсемлекләрне тукландыру буенча безнең инде технологияны масштаблы кертеп барабыз. Менә шул күзлектән чыгып, бүген монда безнең республиканың миллион гектардан артык сөрелек җирләрен бәйләгән инвесторларны җыеп, менә шушының ничек эшләргә кирәклеген шул ук вакытта алар нинди бюджет ярдәме алачак, шул турыда аларга аңлатырга тырыштык. Әлбәттә, үсемлекләрне саклау дигәндә күпләрнең күз алдына агу химикатлар килеп баса. Гадәттә, мондый ысулны гаепләп күрсәтүчеләр бихисап. Шуңа биологик препаратларны күбрәк куллану чыгымнарны киметәчәк. Шундай төшенчә бар, интегрированная защита дип, интеграция биологик, химияне киметеп, күбрәк биологик алымнарны кулланып үсемлекләрне саклау буенча. Менә ул юнәлештә дә без эшне алып барабыз һәм шул вакытта үсемлекләргә кирәкле вакытта кирәкле матдәләрне бирү. Менә бүген әле біз күрсәттек автоматик рәвештә, менә бу ясый торган растворларны ясаганда үзенең кирәкле кадәрен генә бүлеп бирә торган, граммын граммга, миллиграммга бүлеп бирә торган шундый җайланмалар тәкъдим итәләр. Без менә шуны да күрсәттек, ул безнең менә бу химик матдәләрне кулланып күпкә киметергә һәм безнең пестицид нагрузкасын җиргә киметергә ярдәм итәчәк алга таба. Үсемлекләрне тәрбияләү, аның үсеше белән идарә итү дигән төшенчә бар. Бу үсемлеккә тиешле вакытта кирәкле микроэлементларны кертү дигән сүз. Әнә шулай иген басуларының потенциалын тагын да арттыру бурычы куела. Мәсәлән, бөртеклеләрнең үсү чорында аларны 3 мәртәбә кирип эшкәртергә. Моның өчен махсус техника белән коралланган булуы мәслихәт. 2021 елга безнең кемнәр үзйөрешле сиптергечләр сатып алалар, русчалап әйтсәк инде самоходный опрыскивательләр сатып алалар, аларга 50% бюджеттан субсидия бериләчәк. Игенчеләр куелган максатны үтәр, сүз дә юк. Аларның тырышлыгына табигатьтә теләктәшлек күрсәтсә, мул уңыш алуга өметләр зурдан. Авылның тулы канлы яшәешен тәэмин итүче берничә бина була. Аларны санап торасы юк, моны һәркем белә. Шуларның берсе мәдәният йорты яки клуб. Күңел ачу урыны да ул, үз талантыңны күрсәтү урыны да. Шуңа күрә соңгы елларда авыл мәдәният йортларын төзекләндерү, иске биналарны сүтеп, яңаны кору программалары эшләп килә. Быел чират Арча районының Мендеш авылына да җитте. Тантаналы ачылышка бөтен авыл халкы җыелган иде. Олысы да, кечесе дә яңа сәхнәдә концерт карарга, яңа китапхана белән танышып чыгарга да өлгергәндер. Сабыр төбе сары алтын диләр. Мендешлеләр дә шактый көтте яңа клубны. Аларның куанычларын хәбәрчебез Лилия Әхмәтгалиева да уртаклашып кайтты. Мендеш авылында мәдәният йортын инде күптән көттеләр һәм ниһаять быел ул төзелде. Берничә ай эчендә яңа бина да күтәргәннәр, эчендә дә бөтен уңайлыкларны булдырганнар.
Бу безнең многофункциональный здание булып санала инде. Монда безнең почтада, библиотекада и мәдәният йортында инде безнең 3 әйберебез шушы бер зданиедә. Бу мәдәният йорты 100 кешелек. Мәдәният йорты халыкны берләштерүче, сәнгать дөньясы белән таныштыручы ролен үти. Яшьләргә күңел ачу урыны да, олыларга моңлы гармун көйләрен тыңлап, көндәлек эштән ял итү урыны да. Президентimiz Рустам Нургалиевич Минханов тарафыннан инде шушындай программалар эшләп килә. Авылларны төзекләндерү буенча ул инде мәдәният өлкәсендә дә шушындай программалар бар. Без быел инде 17 яңа клуб төзедек. Республика буенча 37 клуб төзекләндерелде. Шуның эшенең бер инде менә нәтиҗәсе шушы бүгенге ачылган клуб бик сыйфатлы, бик мотор, бик якты. Бу клуб инде мотор гына эшләр дип ышанабыз. Һәр авылның клубы ремонт яисә тулаем сүтеп яңадан төзүне таләп итә. 60-70 елларда төзелгән биналар бүгенге көн таләпләренә җавап бирми. Хәзер исә Мөндеш халкы канәгать. Һәр кеше дә монда үзенә кызыклы шөгыль таба алачак. Һәм күрәсез, менә китапханәсе дә булу, инде якты мотор китапханә, безнең барыбер авыл халкы әле укый, компьютер артында гына утырмый, китапларда укыйлар, улылары да килә. Шуңа күрә бунсы да үзенә күрә бер кирәкле урын дип әйтәсем килә. Яңа мәдәният йортында гөрләтеп җырлыйсы һәм типтереп бийисе генә кала. Инде эшләп килүче түгәрәкләрдән кала мәдәният йорты хезмәткәрләре гармунчылар ансамбле оештырырга хыяллана. Авылда талантлы гармунчылар күп, аларны бер төб астында җыярга гына кирәк. Безнең монда төрле түгәрәкләр эшләп килә. Җыр, бию, драма түгәрәге, тагын шундый нәби сүз түгәрәкләре менә шулар эшләп килә балалар өчен һәм өлкәннәр өчен дә төрле конкурсларда катнашабыз. Юлның үз вакыты, эшнең үз вакыты бар. Мөндеш авылы электән үк һөнәрле авыл булган. Монда комганчылар, бакырчылар, алтынчылар эшләп килгән. Әби бабаларының кәсепләрен дәвам итүчеләре юк, ләкин күп гаиләләр электән калган кул эшләрен кадерләп саклыйлар. Минем бабаем Гыйбадуллин Сыңгатулла шушы һөнәрчеләрнең берсе булган. Ул бакыр, цинк, кургашны кушып, бик матур иттереп, самавырлар, кымганнар, төрле көн күреш кирәк-яраклары савыт сабаларында ясый белә торган булган. Һәм ул әйберләрне монда авыл халкы да сатып ала торган булган. Хәтта базарга да шуларны сатырга йөргән ул. Үз эшеңне яратып башкарырга һәм кешеләргә бөтен серләреңне дә ачып бетермәскә кирәк. Сыңгатулла бабай уларына шулай дип өйрәтеп калдырган. Һәм бер вакыт менә шушы бабаем янына бер урыс кешесе гозер белән килгән. Зинһар өчен улымның туй үткәрәсе бар, кыңгырау ясарга өйрәтегез әле дигән. Һәм бабаем аңа шунда ук ясарга тотынган. Әтеге урыс кешесе аның ясаганын игътибар белән карап торган. Көннәрдән бер көнне бабаем базарга сату белән барса, теге кеше шушындый ук ясалган әйберләрне сатып тора икән. Һәм менә ул аннары үзенең улларына Сыңгатулла бабаем әйтеп калдырган. Үзегез ясаган һөнәрне, үзегез ясаган эшләрне кешегә бөтен нечкәлекләре белән өйрәтеп бетермәгез. Югыйсә аларның сездән дә остарак булуы бар дигән. Комганчылар нәселе бетеп килсә дә, халык тик тормый, замана белән бергә атларга тырыша. Мөндеш халкы яңа һөнәрләр үзләштергән. Бүген дә төрле кул эшләре белән үз авылларына түгел, күрше тирәләрне дә куандырып торалар. Безнең авылда эш кайный дип әйтергә кирәк, электән сельхозтехника булды, һәм менә шул сельхозтехниканы хәзер Тохватуллин Динар еллары эшәр алып, анда бүгенге чакында 130 кеше эшли. Инде алар менә бу инде авыл халкы өчен дә, күрше тирә авыллар өчен дә бик зур эш урыны дип әйтәсе килә инде. Моннан инде безнең авылда халык тик тормый, терлекчелек белән шөгыльләнә, һәм инде менә тәрәзә яңаклар эшләр тимер калайдан инде бик матур итеп үзебезгә генә түгел, инде безнең күрше тирә авылларга эшләр, күрше тирә районнарга да чыгып эшләр. Арчада ел саен мәдәният йортлары төзекләндерелә, ким дигәндә берәү яңадан төзелә. Киләсе елга да кайсы авылларда эш башлаячакларын инде планлаштырып куйганнар. Бу авылда без инде әле бер көнне генә менә шушы президентыбызның программалары буенча төзелгән спорт площадка ачкан идек. Әле бер 2 айлык кенә име. Хәзер менә бүген мәдәният учагы бер авыл өчен. Менә бик күп эшләр эшләнә республикабызда, районыбызда, шәһәрдә генә түгел, бәлки авылларда онытылмый. Шуңа күрә мин инде үзебезнең менә шул хәлле бәхетле районыбызда бәхетле дип саныйм, республикабызда бәхетле дип саныйм. Һәм инде нәрсә дип әйтәсе килә? Халкыбызга матур итеп, тату итеп яшәргә шушы учаклар бер качан да буш тормасын. Һәр вакытта да безнең алар балалар тавышы белән, өлкәннәр тавышы белән тулып торсын, библиотекаларыбыз эшләсен. Халкыбыз менә шушында килеп рәхәтләнеп, ял итеп китә торган бер мәдәният учагы булып, безнең күңелебезгә шатлык өстәп тора торган культура учагы булсын дип әйтәсем килә инде.
Әлбәттә, мәдәният учакларын төзеп куйдың да бетте түгел, алар буш тормасын иде. Милләтне бит аны авыл, андагы мөхит һәм моң яшәтә. Бүген авыл кешесе җитештергән товарны сату җиңелләрдән түгел. Әнә шул кыенлыкны бераз җайга салу нияте белән төзелде дә инде авыл җирлекләрендәге кооперативлар. Дөрес, әлегә алар эшчәнлегенә түгел бәя бирү мөмкин түгел. Әле үзләре дә эшләргә өйрәнеп кенә килә. Товарыңны сыйфатлы итеп һәм матур савытларга салып тәкъдим итүнең үз нечкәлекләре бар. Мәсәлән, Күкмара районында умартачылык юнәлешендә 2 кооператив эшли. Үзләренә күрә брендлары да бар. Берсе Күкмара балы булса, икенчесе Татар балы. Татар балы кооперативы әле яңа оешма. Аларның максатлары районда җитештерелгән балны туплап чит илләргә чыгару. Күкмара балы исә шулай ук умартачылардан бал алып, аны төрле матур савытларга тутырып үзебезнең җирлектә сата. Әле умартачыларга өстәмә хезмәттә күрсәтә. Ни өчен бүген әлеге 2 кооперативны телгә алдык соң? Алар быел Россия тәмтомнары дигән фестиваль конкурста катнаша. Күргәзмәгә тәкъдим ителгән продукцияләрен без дә күреп кайттык. Умарталык табигатьнең ямьле бер почмагы. Анда да бүген көзгә тынлык урнашкан. Тиздән умарталарны кышкы өйләренә күчерәчәкләр. Мәшкәрә авыл янәшәсендәге бу урынны тарихи диләр. Кайчандыр монда кирпечтә сукканнар. Бойлар булганнар инде, шул бойларның урынына менә без шул аның урынын сорап, менә шунда салдык өйләрне. Аннан соң менә амшанникларын шулайтып оештырдык үземне. Әлбәттә, Якфар абыйның ата-бабалары умартачы булмаган. Бу һөнәрне ул бер туган абыйсы белән бергә үзләштерә. Кызыксынып китеп, умарталар санында 100 башка җиткерәләр. Хәзер шушы кәсепне үз балаларына да сеңдереп үстерә. Әйдәт булышык дип, аннан соң әкрен-әкрен менә шул расширить башладык инде. Малайлар ши башлады. Анда без аннан соң тотындык апитерапия дигән нәрсәгә. Апитерапия дигән нәрсә, анда киттек. Пчелоужаление шул үзебез ясап инде, балкыртларга чактырып, лечениеларга кирип киттек. Камиллекнең шиге юк диләр бит. Якфар абыйның улы Язил хәзер Татар балы дигән кооперативта оештырып җибәргән. Шушы урында ук бүрәнәдән цехта салып куйганнар. Умартачылар күп районда. Димәк, бал да шактый җитештерелә дигән сүз. Аны сату елдан-ел авырлаша диләр. Формировать иттек, ясадык, инде хәзер документлар алдык. Безнең максат ул чит илгә чыгару дигән максат куелган безнең алда инде. Нәрсә комачау чит илгә чыгарган? Бу көндә безнең цех бар. Ул цехны без канун таләпләренә туры китереп бетерү өстендә эш алып барабыз. Әз генә эшкә ремонт ясап алырга кирәк. Аннары инде кайбер балларның төрләренә сертификатлар алып торасы бар. Менә шушы эшләр белән бүгенге көндә шөгыльләнәбез и эш алып барабыз. Бүген кооператив 19 төрдәге продуктка рөхсәт алырга гариза биргән. Пайчы булып кергән умартачылардан җитештерелгән балны алып, аларны лабораториядә тикшертеп, матур савытларга тутырып сатуга чыгару. Бүгенге көндә безнең кооперативта 20 умартачы һәрберсе белән аерым договор төзеп ташыйлар. Бул бик күп ел уңышлы булды. Балны бик күп иттереп җыеп алып булды. Әмма бүгенге көндә безнең шундый тагы бер проблемабыз бар, ул саклау урыны. Әлбәттә, балны дөрес итеп саклау мөһим. Икенчедән, бер умарталыктан суыртылган бал икенчесенекенә охшамаска да мөмкин. Шуңа да аларны бер урында саклау, бер төрле сыйфат дәрәҗәсенә җиткерү зарур. Бүгенге көндә безнең татар балының продукциясе ул бәхетле кибетләренә чыктык. Бу маркетларда бар. Сайтны ясап бетермәделәр, но bir atna iki atna içinde yasa bitirecekler saytına. Dürüstən də kooperatивлар бүген умартачы продукциясын урнаштыру ысулларын эзли. Моңарчы без бу һөнәр ияләрен җәйлектә эшлиләр дә кыш буе ял итәләр дип белә идек. Акрынлап вазгыять үзгәрә икән бит. Җәй көне балын җыйсаң, аны самый главный бит инде урнаштыру. Шуның өстендә эшлибез кыш көне. Менә үзебез инде төрле фасовкаларда бал тутыра башладык. Пияла савытларда пластмасс мындай гади кичкенә фасовкаларда инде халык нинди сорый, нинди фасовкада балын сорый, шундый фасовкаларда тора тырышабыз. Күкмара балы кооперативы 2018 елда оеша. Бүгенге көнгә 40 пайчылары бар. Әмма кооператив һәрбер умартачы белән эшләргә әзер. Алар умартачыларга хезмәттә күрсәтә. Умартачы өчен кирәкле барлык әсбапларны алып кайтып бирәләр. Эретелгән балавыздан ясалма кәрәздә эшләп чыгаралар. Шунсыз кооператив тулы куәткә эшли алмас иде. Ә җыелган балны менә шушы цехта 2 төрле станок мотор савытларга тутыра. Бу балда да мин үземнең һәр вакытта машинада йөри. Кайчан инде тамак ашып китә, җитешмәгән вакытта алдың, 1-2 пакет балны ашап куйдың. Все, тамак
барып җиткәнче түзә. Биредә кулланучыга тәкъдим ителүче товар төрләре бихисап. Хәтта шәмне дә балавыздан ясап куйганнар. Чиста балавыздан бу инде сәламәтлек өчен дә файдалы, һавасын инне чистартырга, өйдәге һаваны чистартырга. Чиста балавыздан декоративный, менә шундый мотор төрле формаларда фасовать итәбез. Заманча эшләмәсәң, элеккечә эшләп хәзер балны урнаштырып булмый. Күпләп сату, ансы инде шузга да була, шузга китә, кыйбатка сатасың килә икән балны һәрбер кибеткә, һәрбер сату алучының свежий бал ашысы килә, шулай бит инде көндәлек фасовать итәсең, атна сайын өләшеп йөрә кибетләргә инде, өләшеп йөрергә менә шуңа таныштырабыз. Алда әйтеп үткән ике кооперативта Мәскәүдә уздырыла торган Россия тәмтомнары фестиваль конкурсында катнашачак. Аларга ихластан уңышлар теләп калабыз. Авыл хуҗалыгында һәр тармакның үз хәтерлеге бар. Игенчелектә ул корылык яки су басу булырга мөмкин, терлекчелектә табигать бәла-казаларыннан тыш йогышлы чирләр. Алла сакласын, шуларның берсе генә күзәтелсә дә, зур хуҗалыкмы ул яки кичкенәме икътисадны какшатачак. Шуңа да аграр министрлык терлек асрап көн күрүчеләргә малларын иминиятләштерергә тәкъдим итә. Әгәр син малларыңны иминиятләштергәнсең икән, түләгән акчаңның яртысын хөкүмәт кире кайтара. Быел аграр министрлык хуҗалыкларга әнә шундый ярдәм булдырды. Бүгенгә шундый ташламалар белән 5 килешү төзелгән инде. Теләүчеләр булса, өстәмә сорауларны министрлыкка юлларга мөмкин. Кайнар линия телефонын экраннарда күрәсез. Бу турыда тулырак язманы киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Нинди генә уенчыклар юк хәзер кибетләрдә. Йөри, сөйләшә, ашый торган курчаклар, бөтен нечкәлекләренә кадәр тасвирланган машиналар, зур-зур конструкторлар. Безнең әби-бабалар заманасында мондый күп төрлелек булмаган. Машина тракторларны агачтан кисеп ясаганнар. Урамда тапкан таяк корал булган, курчакларны саламнан тиргәннәр. Тегүдән калган тукымадан исә шул курчакка кием тегелгән. Бүген дә уенчыкларны үзләре ясаучылар шактый. Әлбәттә, салам белән агачтан түгел инде. Аларның материаллары да затлы, курчакларының кыяфәтләре дә нәкъ кешенеке кебек. Шуңа да карамастан, элеккеге уенчыклар белән аларны берәйбер берләштерә. Һәр кайсына кул җылысы салынган. Бүген кулдан курчак ясаучылар калганмы? Вакыт әләмите түгелме бу шөгыль? Әлеге сорауларга Балык Бистәсе районында яшәүче Илсөяр Мостафина җавап бирер. Яраткан тырыш укучым Варя исемне, моңа Варя дигән исем бирдем шулай. Авыл мәктәбендә 32 ел биология дәресен укытып, лайыклы ялга чыккач Илсөяр Мостафина күптән кызыгып йөргән шөгылен үзләштерергә кирешә. Дөрес, аның бу теләгенә кичкенәдән нигез салынган. Илсөяр ханым бала вакытында да тегәргә, бәйләргә бик хәвәс була. 90-нчы елларда бит инде әйберләр юк иде. Шулай балаларга менә алып курткалар, сарафаннар, күлмәкләр тегәйдем инде балаларга, бер дә текмичә генә булмый бит инде. Шул бәйлим инде. Беренче курчагын балалары бүләк иткән әзер җыелмадан ясаган Илсөяр. Күңеленә ятышлы килеп чыкканмы, шушы беренче курчагы икенчесенә тотынырга этәргеч бирә. Менә ул беренче курчакларның берсе. Иҗади һәм бик тә эзләнүчән ул Илсөяр ханым. Гади курчаклар белән генә тукталмаска исәбе. Менә башы да борыла торган булсын, монсы бит инде басып тормый, монсы утырып тормый дигәндәй, миңа басып тора торганны ясыйсым килде. Шуннан менә аннары үзем беренче гел тулысынча үзем ясаганы шушысы булды инде. Аннары шулай 3-4 курчак белән выставкага барганым Кабак бәйрәменә. Әйдә национальный күлмәктәге курчакларны ясагыз әле дигәчтен, мин менә монсын ясадым инде бу кызны, бу әбине. Аннары кичерәкне ясап карарга булдым. Бу кайнанам биргән материал иде, аңа аның исемен Бибинур дип исем куштым инде. Баба әбисе булгачтын, бабай да кирәк бит инде аның дитләрдәген, аның янына ир курчак, малай курчак ясарга булдым. Әле менә түбәтә ясап бетергә кирәк икән аңа. Аннары инде аларның кызлары да булырга тиеш бит дип, кыз курчак ясадым инде. Курчак кына димә, чын кешегә охшаган курчак ясар өчен конструктор сәләте кирәк ул. Башы борылсын, үзе аягында басып торсын дисәң, ювелирныкы сыман төгәллек тә кирәк. Менә ул монда шулай кертеп утыртыла муенга, тарттырыла менә булай иттереп. Менә мәсәлән, монсының муены киңрәк булды, ул монда сыймады. Икенчене ясарга туры килде.
Монсына инде кичкенәрәк баш ясарга кирәк булачак. Анан менә бу башта бу аякны ясаган идем. Бу аякны монда гәүдәгә беркетергә катлаулырак авыр бик басып тормый торган була. Моңа әле даже менә бу курчак тагын я туры килә, я юк, менә шайтып нык иттереп тарттырып булса, ул шулай басып торачак инде. Бу аяклар инде ай киемендә хәзердән үк басып тора алалар. Авылда яшәгән кешегә ел әйләнәсе эш бетми. Эре мал асрамасалар кош-корттан айрылмый Мустафиннар. Җәен бакча мәшәкатьләре дә шактый вакытны ала. Ә курчакларның күбесе көзге һәм кышкы айларда ясала. Менә шундый бер кызны аякка бастыру өчен 1 ай вакыт кирәк ди Илсөяр ханым. Кайчак ярты елда үтеп китә икән. Ничек илгам килә һәм ничек вакыт була. Вакыт гел аның өстендә генә утырып булмый инде. Сатканым юк. Әле сатыр өчен бит аңа гел шуның өстендә генә утырырга кирәк. Алай иттереп анары ул штамповать итү була инде, күп эшли башлагачтан. Ул бик ардыра. Башта җиңел генә шикелле дип башлаган идем, алай түгел икән. Теге карап торган кешегә җиңел шикелле инде. Анарысын менә бу кичкенә детальләрне бит машина белән тегеп булмый. Менә шундый әзер бер буйга түзелгән ясалма чәчләр курчакларга матурлык. Кайберсенең чәче сарык, кәҗә йоныннан ясала. Кемгә нәрсә, Илсөяргә бер төргәк йон бүләк итсәләр, шатланып инде яңа курчак турында уйлый башлый. Менә буларыныкы инде башлары да борыла, куллары да бөгелә, басып та утырып та торалар. Тынгысыз оста нәни дусларын тагын да камилләштермәкче. Бу курчакның инде иң беренче тапкыр гына ясадым әле. Күзләрен, авызларын акрил буяулар белән. Менә шушындыйларны ясарга исәбим инде өйрәнергә. Шундый ул курчак булачак. Башлары борыла, куллары селкенә. Ничек хотят. Машинда проволока, каркас. Хәзер инде менә шарнирлар алдым. Хәзер инде аякларны, тиз башларын шарнирга утыртып, аңа инде выкрыкларны излисе бар әле. Шулай итеп тиз башлары да бөгелә торган курчаклар ясыйсы килә инде. Менә мондый уенчыкларда ясарга исәптә бар өйрәнергә. Монсын кызым эшләде. Хәзер инде менә шушыны өйрәнергә дип уйлап торам. Буларны дагын уйлап ясап карыйсы килә. Менә bir эшләп каралган эш уже миңа кызык түгел. Мин бит инде аны беләм. Мин аны ясый беләм икән бит инде. Аны ясап караганнан соң инде бүтәнне эшләп карыйсы килә. Жүләрдер бу диләрдер инде мине дип елмая Илсөяр. Эше биткән, курчак тигеп утыра диләр микән? Әлбәттә, бу эш бары тик хатын-кыз мәшәкатьләреннән бушаган арада гына башкарыла. Иң мөһиме, кеше шөгыльленнән ләззәт ала. Якыннары өчен Илсөяр яраткан хатын да, әни дә, дәвани дә. Бу тормышта күңел тынычлыгын саклау зарур. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Кызыксындырган, борчыган сорауларыгыз булса, языгыз яки шалтыратыгыз. Исәнлектә күрешергә язсын.